Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсинол, гатаба кайбер темалар турында. Күпердә, юлда, Чаллыда Мәскәү проспектының дәвамын төзү дәвам итә. Автоколага кар десанты төште, студентлар юлчыларга һәм коммуналь хезмәтләргә ничек ярдәм итә. 2023 елның 3 айы 3 көне Чаллылар соннар тылсымына ышанамы? 25-18 йортында яшәүче Чаллыны фатирында дымлы һава һәм күгәрек исе борчый. Аның сүзләренчә, 5 катлы йортның түбәсеннән су инде, бер генә ел үтми. Бу турыда тулырак халдагы материалда сөйләрбез. Пока не течет. Вот 0 градусов, она уже по стене течет. Вот так вот. Чаллылы 25-18 йортының соңгы катында яши. Аның сүзләренчә, ел сайын яз җитү белән түбәдә кар эри башлый һәм фатирны су баса. Берничә мәртәбә түшәм һәм диварлар юешләнде. Абойлар купты дип зарлана биредә яшәүче. Течет каждый год, вот этот коридор течет. Замкнуло, прошлый год вообще свет замкнуло, и домофон не работает у нас. Снег это бесполезно чистить, это лед надо убирать. Или нет, это надо кровлю делать хорошо, капитально делать кровлю. Фатирда дымлы һава һәм күгәрек исе аңкый. Алардан котылу өчен Чаллылы фатирның иң су баскан урынында ремонт ясаган. 5нче каттан соң су керергә өлгерми кала. Ризда Зиннурова әлеге проблема белән идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән инде. Заявка зарегистрирована, находится на контроле. Снег над квартирой 40 очищен и будет по мере выпадения осадков очищаться. Ремонт кровельного покрытия будет произведен по погодным условиям. Түбәнне ремонтлау 2023 елның 30 майыннан да соңга калмыйча башкарылачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күпердә, юлда, Чаллыда Мәскәү проспектының дәвамын төзү дәвам итә. Юлчылар Чаллы елгасы аша күпер салу белән шөгыльләнә. Объектта минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Рәзилә Каримова һәм Җәннәт Гарифуллинага якындагы тукталышка чыгу өчен зур әйләнеш ясарга туры килә. Яңа микрорайон шәһәрдән аерылган кебек, әлегә юл юк. Бу проблеманы Мәскәү проспектының дәвамы һәм елга аша күпер төзү шишәчәк дип ышана Чаллылар. Кешеләр көтәләр монда юлына. Балалар мәктәпкә йөриләр менә дигән кебек, постоянно машина белән. Барыбызга да кирәк инде, әйбәт булачак Алла бирсә. Юллар кирәк дип уйлыйм, чөнки менә без хәзер каян әйләнеп киләбез, әйләнеп остановкага чыгарга кирәк безгә. Монда инде юллар көйләнеп китсә, мин бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Юл мәсьәләсен хәл итүне күпләр көтә. Яңа микрорайонда Орловка районында 28 мең кеше яшәр дип планлаштырыла. Чагыштыру өчен Менделеевск халкы 22 меңнән аз гына артыграк. Мост по Московскому проспекту будет намного удобнее, так как не нужно будет проходить полностью вот эту область, то есть все дома. Пединститут же самое-то больное место. Обойдем пединститут и выйдем на широкую дорогу. Мәскәү проспектының дәвамы Чаллыда 3нче автомагистраль транспорт артериясе шәһәрнең яңа һәм иске өлешләрен тоташтырачак. Ул Яшьлек проспектына, Ходи Токташка һәм башка урамнарга кадәр сузылачак. Хәзер төзүчеләр чистарту корылмалары елга аша күпер салалар. Работы производятся по строительству моста через реку Челна. Московский проспект сейчас возводятся опоры. Береговые сделаны опоры, речные. Идет монтаж ригелей, устройство ферменников и ожидается, ждем монтаж балок. Күпернең озынлыгы 100 метрдан артык, 4 хәрәкәт полосасы һәм һәр якка 2шәр юл булачак. Моннан тыш 2 һәм 3 метр киңлектәге 2 тротуар каралган. Төзүчеләр беренче этапны бу ел ахырына кадәр тәмамларга уйлыйлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы шугалака һәм Карлы тауга әйләнмәсен өчен автоколага кар десанты төште. Аның составында югары уку йортлары һәм күллият студентлары. Явым-төшем һаман туктамый, кар явуын дәвам итә. Юлчылар һәм коммуналь хезмәтләр инде нон-стоп режимында эшли, әмма барысында бер юлы чистартып булмый. Студентлар аларга ничек ярдәм итәләр, толырак безнең алдагы материалда. Тротуарлар боз һәм кардан чистартыла. Бүген Сидоровский паркында кар десанты төште. Десант составында Артем һәм Константин. Алар 3нче курста укый. Ләкин бүген теоретик белем урынына алар практик белем алалар. Егетләр башка төркемдәшләре белән бергә җыештыру эшләре белән мәшгуль.
Пары, конечно, хорошо, но когда поступает такое предложение выйти на субботник, то мы всегда за. Ведь увеличиваем благосостояние наших улиц, повышаем безопасность передвижения на этих самых улицах. Важно все-таки на улице быть, на свежем отдыхе, потому что просто сидеть несколько часов в одном помещении, но это не всегда может быть полезно для здоровья. Поэтому это хорошо, что колледжи, организации делают субботники. Каршы тарту эшләре укуга киртә түгел. Колледж вәкилләре аңлатканча, бу студентларга практика. В рамках учебной практики для некоторых специальностей по модулю существует вот как раз благоустройство города, благоустройство территории. 35 студентов нам сегодня помогают очистить пешеходные дорожки от снега и от наледи. Ну и эта работа будет продолжена, так как впереди снегопады, и я думаю, что общими силами парк культуры с нашими студентами очистит наше общественное пространство. Шулай ук Эльвира Вәлиева белдергәнчә, бу эшләрдә теләге булган һәркем дә ярдәм итә ала. Айсилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Календарда яна матур дата 2023 елның 3 айы 3 көне. Кайберәүләр соннар тылсымына тартыла. Алар киләчәктә бу соннар гаиләгә уңыш китерә дип ышана. Матур сонлы көнне 26 пар бәяләде. Тагын берничә минут һәм алар ир белән хатын булачаклары яшь парлар дулкынлануларын тыя алмый. Аларның хисләре еллар дәвамында сыналган, чөнки тантаналы никах вакытында кадерле сүзләрне ишетү өчен аларга 10 ел вакыт кирәк булган. Счастливая, хорошая, красивая дата. Чтобы в ожидании малыша у нас еще. Запоминается легко. Яңа өйләнешүчеләрне тормышларындагы иң мөһим вакыйга белән котларга аларның туганнары һәм дуслары килгән иде. Яңа өйләнешүчеләрнең әти-әниләре дә сайланган датадан канәгать. Әниләр соннар тылсымлы, яшь гаиләгә уңыш китерер дип ышаналар. Конечно, счастье, здоровье самое главное, да ведь? Да. Чтобы были счастливы, побольше хороших друзей, не знаю, позитива, всего хорошего. 3 март чалдагы 26 пар өчен үзенчәлекле булды. Киләсе матур туй датасы 23.03.2023 булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Беренчеләрдән булып язгы бәйрәмне каршылыйлар. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр үз әниләре өчен котлаулар әзерләгәннәр. Инде мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә бәйрәм чаралары уза. Бүген аларның берсендә безнең төшерү төркемендә булды. 8 марта, дорогие, дарим вам цветы большие. Бу көнне әниләр иң якыннарыннан үз балаларыннан котлаулар кабул иттеләр. Әлбәттә, якынлашып килүче 8 март уңаеннан җылы теләкләр беренче булып малайлардан яңгырады. Соңра аларга кызлар да кушылды. Балалар җырладылар, шигырьләр дә сөйләделәр, хәтта йөрәк белән бию дә әзерләгәннәр. Тәрбиячеләр фикеренчә үз куллары белән открытка ясау иң яхшы бүләк. Аларны балалар белән алдан әзерләгәннәр. Бүген исә сабыйлар үз открыткаларын әниләренә күрсәттеләр. Бу бүләк иң кыйммәтлесе ди ата-аналар. Вот это мероприятие, подготовленное в детском саду нашими детьми, это лучшее, что может увидеть мама в такой радостный день. 8 марта это такое, знаете, начало весны, как будто бы начало какой-то новой прекрасной жизни. Пусть всегда будет любовь, понимание, вера и гармония в сердце женщин. Концерт тәрбиячеләр җитәкчелеге астында узды. Котлаулар исә мастер-класс белән тәмамланды. Балалар әниләре белән бергә киптерелгән чәчәкләрдән бәйләм ясадылар. Аны декор яки киемгә бизәк итеп кулланырга мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Открылась столовая в новом формате «Шакмак». Вкусно в квадрате. Работаем с 7 утра до 9 вечера. Вкусные завтраки, обеды и ужины. «Шакмак». Вкусно в квадрате. Машиностроительная, 27. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.